Хәзерге котлау хатларыбыз яшь юбилярыбыз Лүзия Рәшит кызы Рәкыйповага багышлана. Иң беренче котлау хаты сезнең өчен җан атып яшәүче әти-әниегездән булыр. 11 сентябрь безнең гаиләбез өчен шатлыклы көн. Чөнки нәкъ 35 ел элек безнең гаиләбезне түгәрәкләп көтеп алган беренче мәхәббәт җимешебез, кызыбыз Лүзия якты дөньяга аваз салып, гаиләбезгә якты нур өстәде. Кызыбыз бәләкәйдән үк тырыш, уңган, эш сөяр кыз булып үсте. Энекәше Илшат өчен ныклы терәк, таяныч булды. Илеш урта мәктәбен уңышлы тамамлагач, югары уку йортында бухгалтер-экономист һөнәрен үзләштерде. Бүгенге көндә кадерле кызыбыз Урожай токымчылык заводы җәмгыятендә тырыш, намуслы хезмәтен сала. Бухгалтер вазифасын башкара. 2013 ел безнең өчен аеруча истәлекле ел. Чөнки шул елны безнең кызыбыз Югары Ярки авылының иң асыл егетләренең берсе, Денис Рим улы белән чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә учагын тергезеп җибәрделәр. 2 балага, 1 кызга, 1 улга гомер бүләк итеп, аларны үзләре кебек акыллы, итәгатьле кешеләр итеп үстерер өчен бар көчләрен салалар. Кызыбызның кулыннан килмәгән эше юк, барысына да җитешә, барысы да кулыннан килә. Күз тимәсен. Үтә дә ачык күңелле, ярдәмчел, кадерле кызыбызга иң мөһиме ныклы сәламәтлек телибез. Гаиләң белән бәхетле бул. Тормыш иптәшең, улың, кызың өчен гомер буе якты кояш булып балкы. Алар да сине һәрчак яратып, кадерләп торсыннар. Синең тормыш балкып янса, без дә бәхетле булырбыз, кызыбыз. Авырлыклар күрми, тик муллыкта, барлыкта, шатлык сөйнеш нурларында кыйнып кына яшәргә насыйп булсын. Бар канатың Денис белән тигез, ак бәхетләрдән генә торган озын-озак гомер юллары үтәргә язсын сезгә. Улыгыз Данилны, кызыгыз Амилияны үстереп, олайган көннәрегездә аларның игелекләрен, кадер-хөрмәтләрен күрергә язсын. Яшьлек бәйрәмең котлы булсын, кадерлебез. Йөрәк түрендә йөрткән барлык изге теләкләреңдә тормышка ашсын. Хәтеребездә синең бар җиһанга тәүге тапкыр аваз салган көн. Ул көн безгә шатлык, куанычлы, матур мизгелләргә тулган көн. Син бәхетебез, синең өчен кызыбыз, сәламәтлек, тауфик телибез без. Тормышыңда бар теләккә ирешеп, иң бәхетле булып яшәсин. Иң изге теләкләр белән сине яратып, әтиең Рәшит, әниең Фәния. Хөрмәтле Лүзия Рәшит кызы, туган көнегез котлы булсын. Һәрбер аткан таңны якты өметләр, шатлык белән каршы алырга язсын. Яныгызда һәр вакыт сезнең өчен кадерле кешеләрегез булсын. Җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Балыкы күл кояштай хөрмәтләсен һәр кеше. Атылап туган көнең белән бүләк итәм Миләүшә. Гашык булып бар җиһанга сөеп сөелеп яшә. Атылап туган көнең белән бүләк итәм Миләүшә. Гашык булып
Hürmetli Lüziye Reşit kızı Raqipova. Ekranlar yanından yırak gitmegensizdir. Kilesi kutlu hatıda sizge atap yazılgan. Sizni Dürtili şəhərində yaşauşu bir tuğan inikaşıgız İlşat hem anın oğaylesi kutluy. Mine nerseler yazalar alar. Tügerek tabınlı nıklı oylede tuğub isken. Bir uyada qanat yorgan. Turmuş sınavlarında, şatlık qanışlarında ortak itip yaşauşu. Qadirli tuğanımны, yaratkan apabız, Şiber apabızны, Lüziye Reşit kızı Raqipovаны altın kızlar alıp kelgen, yaşlık beremi. 35 yaşı bilen ihlas көңелдән тәбрик итәбез. Сөйекле һәм сөйкемле кешебез. Ходай Тәгалә сиңа хатын кызга хас булырга тиеш барлык күркәм сыйфатларында мулдан өләшкән. Үзең шибәрсең, үзең уңгансың, үзең бар эшкә дә булгансың. Шуларга өстәп тагында сиңа киләчәктә какшамас ныклы сәламәтлек, озын, бәхетле гомер телибез. 35 яшь әле ул яшәешнең асылын тирән аңлап, яңа планнар корып, тормышка яңа караш белән яши башлауның бер мәле. Шул үзең генә белгән уйларыңны, үзең генә теләгән теләкләреңне тормышка ашырырга Ходай сиңа көч, рух ныклыгы бирсен. Күңел түрендә йөрткән өмет кояшың бер кайчанда сүренмәсен. Безнең өчен син һәр чак ачык күңелдә, һәр вакыт акыллы сүзең, фәһемле киңәшең белән ярдәм итәргә әзер, терәк таянычыбызда, сердәшебездә, киңәшчебездә. Рәхмәт сиңа, изгелекле, олы йөрәкле булганың өчен. Безне һәр чак якты йөзең, ихлас күңелең, тәмле аш суларың белән каршы алганың, акыллы киңәшләр биргәнең өчен. Тормыш иптәшең Җизнәбез Денис Рим улы белән кадерләп үстергән балаларыгызның, Данил белән Амилияның уңышларына сөйнеп, аларның шатлыкларын ортаклашып, бәхетле озын гомер кичерүегезне телибез. Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләчәктә тагында зуррак гомер бәйрәмнәреңне бүгенгедәй шатлык куанычлар белән каршы алырга насыйп булсын. Сөеп сөелеп, сөенеп яшә. 35 яшың тулды, гомереңнең зиһен җыйган алтын мизгеле. Үзең эшчән, үзең шундый тырыш, үзең шибәр, үзең сөйкемле. Апа белән җизни сөенеп яши, бәхетләре диеп түгәрәк, тигезлектә гомер итегезсез, шатлыкларны бергә бүлгәләп. Уртак булсын иңгә салган йөрәкләр, артып торсын һәр көн шатлыгың. Күпсенмәсен күкләр, туганда ук, җанга салган күңел аклыгың. Иң мөһиме тәндә саулык булсын, иман нурын сакла күңелдә. Туганлыкның кадерләрен белеп, яшик бергә, гомергә. Иң изге теләкләр белән сине яратып, энекәшең Илшат, киленең Алина һәм кече туганнарың Рияна, Эмир. Гомер төрле мәшәкатьләр белән сизелми дә үтеп китә. Бүгенге 35 яшьлек юбилейгыз сезнең күңелләрдә тик якты хатирәләр булып истә калсын. Сезгә көтелмәгән шатлык куанычлар алып килеп, сезне тагында бәхетле итсен. Җырыбыз сезнең өчен яңгырый, хөрмәтле Лүзия Рәшит кызы. Шаулап йөреләбез тек бергә, бер өйдә бер нигездә. Әткәй-әнкәй яныбызда, күңелле иде безгә. Синең белән яшьлегемә, бала чагыма кайтам. Изгелек игелегеңә, мең рәхмәт сиңә, апам. Син апам да, син дусым да, синең якын сердәшем. Сынауларда сынамас икән, синең һәрбер киңәшең.
яшьлегемә бала чагыма кайтам изгелек игелегеңә мең рәхмәт сиңа апам изгелек игелегеңә мең рәхмәт сиңа апам Шатлык бәхет белән һәр чак балкып торсын йөзләрең балалар игелегендә үтсен парлы күзләрең синең белән яшьлегемә бала чагыма кайтам изгелек игелегеңә мең рәхмәт сиңа апам синең белән яшьлегемә бала чагыма кайтам изгелек игелегеңә мең рәхмәт сиңа апам синең белән яшьлегемә бала чагыма кайтам изгелек игелегеңә мең рәхмәт сиңа апам изгелек игелегеңә мең рәхмәт сиңа